Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. 2023 елның май ayında Курган өлкәсенең Йылдыз исемле татар авылында бик зур янгын чыга. 284 янып бетә. Һәм инде шушы авылга ярдәм итеп хәйрия концерт уздырылачак. Хөрмәтле мусульман кардәшләр, милләттәшләр, мин сезне барыгызны да 3 июль көнне баш калабыз Мәскәүдә Рождественка 12 урамы буенча урнашкан Восточный культурный центр бинасына кичке сәгать 7-гә чакырып калам. Мин инде анда сезгә үземнең иң яраткан җырларымны бүләк итермен һәм инде сез яратып өлгергән җырларны гармунда уйнап җиткерермен. Өзелергән турган сары яфраксыман кереп барам гомер көзенә. Күрешкәнгә шатлык дуслар. Сау булыгыз.